Браслетик не снимаем до тех пор, пока вас не выпишут. Бу цифрлы хастаханәнең теркәле үзәге бирегә килгән һәркемгә менә шундый беләзек кидертәләр. Аның уникаль коды аша һәр табиб пациентның авырулары, аны дәвалау барышы белән таныша ала. Вся информация о пациенте, с чем он обратился, сразу же отображается на планшете. Аннары авыру шәфкать туташы янына юл тота. Биредә башта штрих-код аша пациентның шәхси битен ачалар. Кан басымы, сатурация күрсәткечләрендә шул ук мәгълүмати системага теркиләр. Шунда ук авыруны табиб та кабул итә. Программа системы поддержки врачебных решений. Әлеге системада табибларга ярдәм дигән бүлектә бар. Монда һәр патологияны дәвалауга карата кирәкле мәгълүмат табып була. Бу безгә бик тә булыша. Авыру турында тулы мәгълүмат алып, дәвалауны төгәл башкарырга мөмкинлек бирә. Сейчас будет укольчик. Хәзер анализлар тапшырырга да кәгазь юлламалар кирәкми. Барысында штрих-код алмаштыра. Самое главное – это стопроцентная идентификация. Бу табибларны танучы заманча камералар хастаханәнең бер бүлегеннән икенчесенә керер өчен хезмәткәрләргә ачкыч та мәгълүмати карталар да кирәкми. Шәфкать туташларының да эш алымнары яңартыла. Хәзер алар авырулар янына менә шундый тартмалар белән йөри. Аның ярдәмендә дә мәгълүмат системасына кереп була. Без дару савытының штрих-кодын укыйбыз, ул керә системага. Аннан соң без пациентның штрих-кодын, браслетын укыйбыз, керә системага. Ул безгә бик ярдәм итә. Безнең хаталардан безне саклап кала. Авыруның аллергиясы булса, кайсыдыр бер препаратка программа шул ук моментта безгә билгеләү күрсәтә. Авыруның моңа аллергиясы бар икән, без ул даруны билгеләй алмыйбыз. Хәзер республика клиник хастаханәсендә күрсәтелә торган хезмәтләр тулысынча цифрлаштырылган. Моны 10 ай эчендә эшләп чыгалар. Диварларга 120 чакрым кабель сузалар, 500 Wi-Fi үзәге урнаштыралар. Компьютер, планшетлар сатып алып, 1400 эш урыны җиһазландырыла. Моңа республика бюджетыннан 450 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бүгенге көндә авыру үзенең куркынычсызлыгын күрә, аның янында табиб күбрәк вакыт үткәрә. Инде табибка караганда аңа барлык информациясы кул астында, аның бүтән кирәкле җиһазлары кул астында, ул баш әйберне дә эшли. Күп вакытны кәгазьгә үткәрми, үзе авыру белән бергә бүтән кирәкле дәвалау программасын үти. Сертификация ХИМС после Хастаханәнең ХИМС стандартларына туры килүе рестораннарның Мишлен йолдызы кебек, бирдә күрсәтелә торган хезмәтләрнең сыйфатын ерактан ук күрсәтә. Башка хастаханәләрдә бу цифрлаштыру алымнарын 3-4 ел кертсәләр, Казанда моны 1 ел эчендә генә башкарып чыгалар. Хастаханәдән чыкканчыга кадәр һәр кешенең кулында менә шундый штрих-кодлы беләзек булырга тиеш. Ул пациентның барлык авырулары теркәлгән. Амбулатор карталарны, төрле кәгазь документларын да алмаштыра. Һәм менә мондый яңа алымнарны куллану пациентларның дәвалану вакытында киметә, табибларның да эшен җиңеләйтә. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.